Тапшыруыбызның алдагы бәйрәм иртәсен без Тулайым Татар Сайман авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Руниса Харис кызы Тинниковага юллыйбыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны бер тума апасы Алия Бибарсова, Ульяновск шәһәреннән племяннигы Азат, Мәскәү шәһәреннән племянницасы Әлфия, Тимур гаиләләре белән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Җырларда җырланганча, безнең гаиләдә әти-әнидән 5 бала туып үстек. Ә менә алтын көзнең октябрь аенда гаиләдә 4нче балабыз булып, яраткан сеңелебез Рунисәбез якты дөньяга аваз салды. Сөеклебез, кайчан гына син әнинең кадерле кызың булсаң, бүген инде балаларыңның изге әнисе, оныкларыңның сөекле әбекәйләре, якыннарыңның хөрмәтле туганы. Барысы да күпме шатлык, куаныч, хәсрәт, сабырлык, бәхеттән канатланып йөргән көннәр, йокысыз борчылу төннәр, һәммәсе дә узган. Бүгенге бәхетле көннәреңне җиткерер өчен, шул бәхет шәшәге таҗларын күңелеңә матур, якты, мин бәхетле дип яңгыратырлык итеп җәйсен өчен узган. Кадерле сеңелем һәм апабыз, син һәр вакыт якты күңелле, сабыр, олы җанлы кеше. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Инде тормышның әчесен, төчесен татысаң да, син пар канатыңны югалту хәсрәте аркылы уссаң да, сынмадың да, сыгылмадың да дигәндәй. Һәр вакыт балаларым дип ахталып, алар өчен яшәп килдең. Бар баласына да ул ялгыз калгач та белем бирергә тырышты. Кечкенә кызы 9нчы сыйныфта укыган чакта ятим калды. Әнисе сыман бик тырыш булып, үз алдына укып бетереп, бүгенге көндә Мәскәүдә яшәп, үз һөнәре буенча эшләп килә. Бар балалары да аның таң калырлык. 2 кызы Мәскәүдә, берсе Ульяновск шәһәрендә. Әнисе дә хәзер аның янәшәсендә тора. Еш кына туган авылга да сагынышып кайтабыз. Барыбызны да язмыш төрле якка таратса да, барыбер тугандык җепләрен өзми яшибез. Позитив карашың, нык рухлы булуың белән күпләрне таң калдырасың. Без якыннарыңа карата шул кадәр игътибарлы. Шатлыкта да, кайгы хәсрәттә дә беренчеләрдән булып килеп җитәсең. Бәйрәмнәрне берсен дә онытмыйча, гел котлап, бүләкләр яшәп киләсең. Мең рәхмәт бар булуың өчен, безне чын туган итеп күргәнең өчен акыллым. Хөрмәтле безнең, син безнең өчен изгенең изгесе син, бәхетләрне чагылдырган вөҗданның көзгесе син. Өеңнең иминлеген саклап, сайрап торсын бәхет кышың. Гүзәл мизгелләрне тоеп, йөрәгең кайнар хисләр белән тулсын. Шиксез галәм кебек күңел күгеңне бәхет кояшы, өмет йолдызлары яктыртсын. Матур тормыш белән яшисең син. Нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән, саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр кемдә. Ак чәчәкләр үссен юлларыңда, бәхет алып килсен иртәләр. Гер сөенеп яшә, кайгы күрмә, без телибез сиңа изге теләкләр. Барыбыздан сиңа изге теләк, матур тормыш, тыныч күңелләр, гаилә шавы, дуслар җыры белән бәйләнешсен тигез гомерләр. Юбилеең кутлы булсын синең, йөзләреңдә бәхет балкысын, изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Хөрмәтле Руниса Харисовна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шитендә җыелдык инең түрендә, ялның матур кичендә, туган
Тілеклер тілеп өтем туғаным Йұртыңа қойғы кірмасын Әгірлеп тұрсын үй түрең Шаулап өсін шешкегелер Емлендіріп ғымырың Yazılғанны ясмышларыға Біз бары бір күрешек Өткенлер өткенде қалсын Яқты болсын келешек Туғаным Йұртыңа қойғы кірмасын Әгірлеп тұрсын үй түрең Шаулап өсін шешкегелер Емлендіріп ғымырың Туғаным, туғаным Йұртыңа қойғы кірмасын Әгірлеп тұрсын үй түрең Шаулап өсін шешкегелер Емлендіріп ғымырың Шаулап өсін шешкегелер Емлендіріп ғымырың Туғаным, йұртыңа қойғы кірмасын Әгірлеп тұрсын үй түрең Шаулап өсін шешкегелер